Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Türlü tübeklerde yaşavçı halkımız tırmışındağı hem yaşayışındaki kayber vakıgalar hem yangalıklar bilen bu adına davamında sizni min İnsaf Abdullah tanıştırırım. Siz Tatarlar tapşırın karısız bugünkü çıkarılışta. Tapşırığımız başında Tatar dünyası yangalıkları. Tataristan prezidentinin Türkiye'ye seferi. Bunda Uğay kilerge, giderge, tramvay yolu açılıp gitti. Maturlana bu uzak. Kazanda Saban toyu uzdu. Oyunlarda da oynap karadım. Büyük köngüllü. Buraya gittin misin? İyi. Nindi? Kubanda. Kemirov'da Şahtyorlar Saban toyu. Qaban avulunda uzuşu atlar şabışının en zor bülegi ol avtomobil. Kemirova ülkesi gubernatörü bülegi. Anda jırlı her bir ağaç, anda her kim sandıgaç. Herkes sandıgaçın üzerine klişkası var. Sizdeki? Mümkün mü? Matır sandıgaç. Tatar dünyasında gün sayın büyük vakıgalar hem bir hesap şaralar uza. Alarının mümkün kaderini sizge jetkir maksatından tapşırığımızda Tatar dünyası yangalıkları. Elgi yangalıklar bizge kalsa birgine Tatarını da bir taraf kaldıra almay. Bütün Россия халық санын алуның төгәл көннәре билгеле булды. Җанисәп 2021 елның 1 октябреннан 31 октябренә кадәр узачак. Узган ел пандемия сәбәпле ул оештырылмады. Быел җанисәптә онлайнда катнашырга була. Әлки районында Алмачуар әсәре буенча нәфис фильм төшерелә. Районның Әхмәт авылында узган гасырның 70-нче еллары күренешләрен төшергәннәр. Биредә бүген фермер 400 ат тота. Бу да фильм өчен мөһим булган. Исегезгә төшерәбез, Татар кино оешмасы Казах фильм белән берлектә Галимҗан Ибраһимовның Алмачуар әсәре буенча Тарлан дигән нәфис фильм эшли. Петербург һәм Чиләбе шәһәрләрендә хакимият хисабына татар мәдәнияте үзәге ачылачак. Бу хакта Россия Дәүләт Думасы депутаты, Татар федераль мөхтәрият рәисе Илдар Гыйлметдинов сөйләде. Дәүләт тарафыннан бина биреләчәк, эш урыннары каралачак диде ул. Бүген Мари илендә, Ульян, Новосибирск һәм Төмән, Мәскәүдә татар үзәкләре эшли. Кыргызстанда Әниса Бикбулатованың Кыргызстан татарлары китабын тәкъдим иттеләр. Монографиядә Кыргызстанның татар диаспорасы формалашу тарихы буенча тикшеренү материаллары, халык саны һәм урнашу динамикасы тәкъдим ителгән. Яңа татар җыры 2 бәйгесенә гаризалар кабул ителә. Аны Рәшид Вахапов исемендәге Татар мәдәнияте иҗтимагый фонды оештыра. Бәйгенең приз фонды 2 миллион сум. Танылган татар архитекторы Фәридә Зәбирова вафат. Соңгы вакытта ул коронавирус юктырып, хастаханәдә авырып яткан. Зәбирова Россиянең тарихи һәм мәдәни һәйкәлләрен саклау җәмгыятенең Татарстан бүлеген җитәкләде. Казанның татар бистәсен саклау өчен көрәште. Аңа 67 яшь иде. Dünya буйлап яшәүче халкыбыз тормышындагы яңалыклар, чаралар һәм башлангычлар хакында сез дә безгә җиткер аласыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Хәбәрләрегез өчен адресыбыз экранда. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов эш сәфәре белән Төркиядә булды. Җирле татарлар белән очрашып, Истанбул шәһәрендә яңартылган Габдулла Тукай һәйкәле һәм аның исемен йөртүче паркның ачылу тантанасында катнашты. Тулырак Төркиядә яшәүче хәбәрчебез Илсур Нафиков сөйләр. Türkiye'de yaşavчы татарлар өчен бу атна аеруча үзенчәлекле, чөнки кунакта Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов. Türkiye һәм Татарстан арасында дуслык һәм кардәшлек белән беррәттән халыкара сәнәгать проектлары да аерым урынга лаек. Иң авыр дәврләрдә дә Türkiye белән Татарстан тарихи кардәшлекләренә туры калдылар. Минутлап төзелгән программада Türkiye'дә яшәүче милләттәшләр белән очрашу аерым урынга лаек иде. Татарстан Республикасы президенты Габдулла Тукай паркында реставрация эшләренең тамамлануы белән бергә яңадан халыкка ачылу тантанасына катнашты. Биредә танылган артистлар белән бергә кичкенә милләттәшләребез дә чыгыш ясады. Бunda Уңай килергә, китергә, трамвай йolu açılıp gitti. Maturlana bu uzak. Sizleri İstanbul'da görmekten dolayı büyük onur duyuyoruz. Rahmetiyle, bereketiyle geldiniz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Abdullah Tugay gördünüz, aldaki yaş bulunlar Abdullah Tugay'ını iske alalar. Millatimizning kelajagi uchun o'z tariximizni, o'z tilimizni saqlaylik ham o'stiraylik. Birga bo'laylik ham birdan bo'laylik, muhtaram millatdoshlarimiz. Maxsus tatarlar topshiruvi uchun Ilsur Nafiqov, Qasim Nurdinov, Istanbul shahri, Turkiya. Сабан туйлар дәвам итә. Бу ялларда Татарстанның төп милли бәйрәмен Казанда билгеләп үттеләр. Узган ел пандемия сәбәпле сабан туй уздырылмаганга, быел ул айруча тансык иде. Мәйдан тулы халык, көрәш, татарча концертлар һәм вакцинация ясату пункты. Казан сабан туйыннан безнең репортаж. Тансык бәйрәм бу. Узган ел пандемия сәбәпле Казан сабан туе онлайн гына узды. Шуңадырмы мәйдан тулы халык таң калып тамаша кылды. Кемдер шундый капчык сугышында катнашырга кереште, ә кемдер авыш баганага менеп үзен сынарга тотынды. Миңа бу сабан туй бик ошады, без бүген җырладык. Тагын җырлыйбыз әле. Уеннарда да уйнап карадым. Бик күңелле. Үләгә тамасаң. Әйе. Кубанда. Казанның төп сабан туе Мирный бистәсе янындагы каенлыкта узды. Бәйрәмгә керүгә Татарстанның 10 районы кунакларга бәйрәм хисе өстәде. Бер йортта гармон уйныйлар, икенчесендә үз йолаларын күрсәтәләр. Безнең Күгәршин авылы элек-электән шигү белән, шәл бәйләү белән шөгыльләнгән инде. Шәл бәйләү безнең һөнәрчелек төп һөнәребез булып сакланып килә бүгендәген. Менә бүгенге көндә безнең яшьләребез шәл бәйләү белән шөгыльләнми. Без буыннан буынга шәл бәйләүне күчерергә тырышабыз. Әле һаман да үзебезнең балаларга да шәл бәйләүне өйрәтеп калдырырга тырышабыз. Төп мәйданда кунакларны исә Татарстан президенты котлады. Кадерле дуслар, сабан туй мотор һәм күңелле үтсен. Һәр йортка муллык китерсен. Барыгызга да яхшы кайф, сәламәтлек, имин тормыш телим. Бәйрәм белән исән-сау булыгыз. Бәйрәм Роспотребнадзор таләпләре белән узды. Шушында ук вакцина ясату пункты да оештырылды. Кайбер чикләүләр дә кертелгән иде. Ләкин халыкка рәхәтләнеп бәйрәм итәргә бу комачау итмәде. Әмма халык китеп алган, зарынып беткән. Бу алларга килгәндә менә һич киткеч менә елдан ел сабан туеның аның дәрәҗәсе арта бара. Бик ошый, сиңел белән килдек менә монда. Нәрсәләр ошый монда сезгә? Ну, концертлары, менә авылдан килгәннәр, һәр районнылары ошый шундый. Төп мәйданга көрәшчеләр чыкты. Казан сабан туе 3 урында узу сәбәпле 3 абсолют батырны билгеләделәр. 250 көрәшче арасында беренчелекне Казан егете Ленис Абдуллин, Әлмәттән Радик Салахов һәм Казаннан Фирдүс Зайнуллин яулады. Алар тәкә һәм машина белән кайтып китте. Молодец! Айза Шаймарданов, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Кемеровда шахтерлар сабан туе. Кабан авылында узучы атлар чабышының иң зур бүләге ул автомобиль. Кемерово өлкәсе губернаторы бүләге. Анда җырлый һәрбер агач, анда һәр кем сандугач. Һәр сандугачның үзенең кличкасы бар. Сезнеке? Минеке Матур Сандугач. Кузбасста беренче тапкыр халыкара шахтерлар сабан туе гирләде. Анда таш күмер чыга башлауга 300 ел. Икләтә бәйрәм бөтен дөньядан милләттәшләребезне Кемерово каласына җыйды. Бу җирлектә мондый зур вакыйганың булганы юк иде әле. Бәлки шуңадыр халык кына түгел, хәтта табигать та үзен ничек тотарга белмәде. 2 көн барган зур вакыйга урыныннан Ләйсәнә Садретдинова репортажы. Беренче халыкара шахтерлар сабан туе алдыннан Свердловск, Иркутск, Томск, Оренбург, Сахалин өлкәләреннән, Казакъстан, Кыргызстан, Башкортстан, Донбасс, Алтай, Пермь, Красноярский край, Камчатка, Коми республикасы, Кузбасстан җыелган шахтерлар, милләттәшләребез шахтерлар һәйкәленә чәчәкләр куйды. Аннан милли бәйрәмебезне каршыларга Кемерово өлкәсе Кабаново авылына килделәр. Ул ат чабышыннан башланып китте.
Сабан авылында узучы атлар чабышының иң зур бүләге ул автомобиль. Кемерово өлкәсе губернаторы бүләге. Авыл кеше өчен ул бик мөһим. Рәсәйдә атларны яраталар. Рәхәтләнеп менә үз төрлеләрен, үзенчәлекләрен кертәреп алып баралар. Менә мин беренче тапкыр 5 ат җигелгән арба белән чабуны беренче тапкыр күрәм. Менә карагыз, 3 ат. Һәрбер атның 3 үз урыны бар. Үз алып баручысы бар. Безнең Сабантуйлар өчен, татар халкы өчен үзебезнең бәйрәмнәрдә ат чабышу иң мөһим, матур чараларның берсе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, күңелле итеп ат чабышы бара. Без инде үзебезнең милләттәшләребез белән әңгәмә корабыз. Менә хәзер минем янымда әлбәттә шахтерлар Сабан туе булган шахтер утыра. Ике шахтада эшләдем. 32 ел минем стажым. Минем хатыгым да шахтада. Вот. Менә хәзер бергә. Царский подарок, замечательный подарок, автомобиль именно в этом виде, потому что очень сложно готовить тройки, и каждый из конников прекрасно понимает, что здесь готовятся 3 лошади. И целый год лошадь. Менә шундый күңелле мизгелләр белән үрелеп барды безнең очрашуларыбыз. Солтановлар гаиләсе турында тулырак без халкым минем тапшыруында җиткерербез. Ә бит Миңнулла абый үзе шахтада басылып калгач, Худайдан сораган, нәзер әйткән һәм аны үтәгән. Инде бәйрәмнең икенче көне. Менә ничек биемисең инде шушы күңелле Сабан туенда, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Беренче халыкара шахтерлар Сабан туе белән сезне. Әйе, җыр, бию, матур очрашулар. Беренче халыкара шахтерлар Сабан туен бәйрәм байрагы түгел, шахтерлар колоннасы ачып җибәрде. Күпме көч, тир түккән, тик һәр вакыт алгы сафларда барган хезмәт сөючән горур шахтерлар атлый. Ә бит аларның бик күпләре җир астыннан күтәрелә алмаган яки саулыгын калдырган. Редко была, что шахтер, отработавший 25 лет, выходит оттуда целым. Он обязательно ломанный, переломанный, побитый. Наконец, безне вспомнили, хазрейтам, может, нелицеприятно, шахтеры получали хорошие пенсии при Союзе. Сейчас они получают на уровне штукатура маляра, туда-сюда. Вот надо бы обратить вот это внимание правительству всему. Действительно, мы отдали все здоровье. Но вторая группа инвалидности у меня аж 20 лет. Все здоровье там оставили, а ничего не имеем. Сесклясис. 13 500 основная пенсия и 2000 за группу за инвалидность. Все. Әйе, шишләсе мәсьәләләр дә байтак билгеле. Очрашкач ул хакта да сөйләштек. Инде авыр җирдә татар халкы шахта эшләре ул бик авыр эшләр. Менә шундый бәйрәм кирәкле бәйрәм. Тагы да мөмкинлек була аралашырга, бер-беребез бергә дуслашырга. Минем өчен бу көтелмәгән хәл булды инде. Әйтергә кирәк, мин бөтен үземнең гомеремне шул шахтасына багышлаган кеше инде, значит, беләм, безнең татар конгрессы бар инде. Бик зур рәхмәт татар конгрессына. Кемерово өлкәсендә 40 меңнән артык милләттәшебез гомер итә. Шушы җирләргә килгәннәр Татарстаннан, Башкортстаннан килгән дин мөбиндә булган татар халкы килеп тә шунда алар югалмаган, үзләренең татарлыкларын саклап калганнар. Аларның бит күбесе сугыштан соң монда менә 10 меңләгән, менә Прокопьевский, Киселевский, Новокузнецк шәһәрләренә Татарстаннан килделәр бит инде монда. Шуңа күрә күбесе татар халкы ул шахтада, металлургиядә эшли торган халык, бу аларның бәйрәме бүген. Эшләп килдегез бу якларга? Шахтерга кияүгә чыгып. Забойда эшләдем 34 ел. 34 ел эшләдем Забойда. Ничә метр төштегез? Ничә метр төштең? Ничә метр төштең? Туктале. Шахтерлар Сабан туе бит сөйлә инде әзрәк кенә. Әйдә инде тукта. Бу үзенчә аерым ничектер Сабан туе килеп чыкты шахтерлар дип. Һәм инде менә безнең республикада безнең нефтчыларыбыз бар. Менә без шуның белән бергә шахтерлар, нефтчеләр
nechikdir bir kelgan kebek xizmatlari ishini uchun mana shu bizning Rustam Nurgaliyevich aytgach, mana shunday zo'r мероприятие uzdirik. Manda Sergey Evgeniyevich bilan so'rashib, mana nechikdir motor kelib chiqdi. Bayram sahnasida bo'laklaular, qutlaular. Tatarston Respublikasi prezidentining qutlovini Premyer ministr o'rinbosari Milliy shura raisi Vasil Shayxaraziyev yetkazdi. Hurmatli millatdoshlar, chin ko'ngildan sizni buyuk bayramimiz birinchi butun dunyo Shaxtyor Sabantoy bilan tabrik etaman. Ham Tataristondan, Tatar xalqidan, buyuk Rossiyadan har biringizga da aytasim kelar, Sabantoylarimiz muborak bo'lsin. Этот праздник у нас теперь будет ежегодным. Ежегодный международный шахтерский Сабантуй. Мы его будем праздновать всем нашим многонациональным Кузбассом. Amin. Bo'laklaular kuchli yomg'ir ostida vardı. Yo'q, ya bu qachondan kayfni bizmi yomg'ir? Yomg'ir bizning uchun nabarat. Tatariston boshqa yerlarida yomg'ir yo'q. Mana bizga Shontirada 36 gradus quruqlik. Bizning uchun bunda yomg'ir shodlik. Birinchi xalqaro shaxtyorlar Sabantoyda davom etdi. Yomg'irda yog'di, qobat quyosh chiqdi. Eskitkish ko'ngilli munda. Bilasizmi, tog'in bir o'zinchaligi bor haligi Sabantoyning. Munda maxsus bolalar uchun maydonchiq tabıldirilgan. Sabantoy Tatar kurashidan boshqa o'zmi belgili. Yomg'ir yo'g'i sababli kurashchilar Buz saroyida davom etdilar baygini. Birinchi xalqaro shaxtyorlar Sabantoyning bosh batiri Sholli yigiti Ranis G'ilajitdinov. O'z umrimda ikkinchi topqa mashina olaman. Birinchisi Shovida edi, 2019-yilda. Baxtli. Baxtli bo'larga yazsin. Milliy bayramlarimiz gurlab tursin. Laysana Sidriddinova, Tatarlar, Kemerovo o'lkasi. Bu avılda jırlый hem biyi bilmegen kişi yok. Sözümüz Sverdlov ülkesindeki Tatar salası Ufa şehirinde yaşamışlar turunda. Talantlarını jirli Reyhan ansambili birleştire. 60'a yakın kişi yürüyanda. Ulu, orta yaştagilerde, balalar da var. Jir büyüden kalatağın ellen indi şığıllerge seletli alar. Hazır üzegizde inanırsız. Süjetini qarıyıq. Бүген сәхнәдә Рәйхан ансамблінің бүтінісі дә түгел, шынлыкта алар шактый күп. Олылар төркемендә 29, 14 яшьтән 18 яшькә кадәр 6 кеше һәм 30-га якын бала шөгыльләнә. Ансамбльне Раилә Гаязова җитәкли. Рәйхан дип аталганча инде гомер-гомергә авылдагы кеше җырлаган, биегән. Бу авылда һәр кеше йырлый, бейей. Вот 1987 елны Сабиров Малик укып бетереп Койта авылга һәм Музипов Риф белән алар икесе шушы Рәйхан дигән коллективны создавать итәләр. Алар бик күп фестивальләрдә катнашалар. Хәзер дә төрле конкурс фестивальләрдә катнашып беренче өчлектән төшмиләр. Хәтта Кырымга Алтын мәйдан фестиваленә барып җиткәннәр. Концерт программалары әзерләп авыл халкында сөендерергә җитешәләр. Балалар өчен чаралар, кичке биюләр оештыралар. Сабантуй бәйрәмнәрен дә гөрләтеп уздыралар. Репертуарлары да бик бай. Халык җырлары, хәзерге эстрадада бар. Гармунчысыз калдык әле. Кәрим абыебыз быел көтмәгәндә бакыйлыкка күчте ди клуб мөдире. Авылда гармунчылар булса да, ансамбльгә кушылырга теләүчеләр юк икән. Безнең монда Сайфулла абый да бар. Зифа апа да, алар намаз укыйлар килмиләр. Зифа апа уйный. Без 2009 елны үзебездә уйнагыз гармуннар дигән фестиваль үткәргәнек. Анда безнең авылдан гына 20 баянчы килгән иде. Хәзер инде безнең бәләкәй кызлар теге Кубызда өйрәнергә булдылар, инде музыкальный мәктәпкә йөриләр, Михалскийга баралар. Киләчәк булыр дибез, җырлыйбыз, бейбез. Гармун уйнаучы булмаса да, мандолина да сыздыручылары бар. 39-40 елларны язылган йырларның йырлыйм берне.
Бүген Нәсима апага 75 яшь. Кечкенәдән сәхнәдә ул 35 ел дәвамында шәһәрдә яшәгән. Туган авылына күченеп кайтканына 10 ел. Кайттым да шушы Рәйхан ансамбленә килеп кушылдым ди. Бу мандалинада уйнарга өйрәнгәндә мин 5-6 яшь бар идем. Абыемнар уйный. Алар уйнаганда мин дә өйрәндем. Мин ноталарның 7 икәнен беләм, ну каян басарга белмим, нотаны вообще белмим. Үзем шулай уйлап уйныйм инде. Көйләрне уйный. Элекке борынгы көйләрне дә уйнап бәрәм. Рәйхан ансамбленең үз сандугачы да бар. Исеме Сандугач аның. Сандугач исеме кем кушкан соң? Әнием. Ничек Сандугач дигән ул? Белмим. Шуны яраткан бездә сандугачлар күп, исемнәр күп. Һәр сандугачның үзенең кличкасы бар. Сезнеке? Минеке Матур Сандугач. Ансамбльдә 2000 елдан җыр биюгә оста булудан тыш бик яхшы тегүче, шигүче дә. Ансамбль кызларының күбесе ул теккән, чиккән күлмәк алъяпкычлардан. Конкурсларда да катнаша. Күптән түгел Башкортстанда этнофорумда 3нче дәрәҗә лауреат исеменә лаек булган. Мине әнием эшләде бу эшләрне. Мине әнием безнең шушы округта беренче шундый кайын утырган уста булды инде. Башта Мана акварель краска белән достымалар эшләде ул. Шуның шу кайынуга күчте инде. Шу әниемән күреп мин кызыктым инде шундый матур. Өйрәнгән вакытымда кулларым канап бетә. Инде кулыма кирип китә инде шундый менә елларды булып сыраны өйрәнәм дип барып өйрәнергә тырыштым. Материаллар һичбер кан булып бетә. Менә кеше шармас итсәң. 50-гә якын күлмәк эшләп саттым. Күп нәрсә областта, городта, кайда гына юк минем күлмәкләрем. Күлмәкләр 10-12 мең сум тора. Бер күлмәкне тегү һәм шигү өчен 1 ай вакыт кирәк. Көндәлек өчен дә тегәргә сораучылар күп ди. Киләчәк буыннар да битараф түгел милли киемнәргә. Бу иң мөһиме. Рәйхан ансамбле авылның мәдәният йортында шөгыльләнә. Алар бу бинада 2011 елдан балалар бакчасының элеккеге бинасы бу. Хәзер сабыйлар мәктәптә, аңынчы клуб Совет чорында үзгәртелүгә дучар ителгән мәчет бинасында булган. Бүген ул янәдән мөселманнарга кире кайтарылган. Хәзер клубта 4 кеше эшли: директор, сәнгать җитәкчесе, китапханәче һәм техник персонал. Һәрберсе халкыбызның мәдәниятен, бай мирасын саклауга һәм үстерүгә үзләреннән зур өлеш кертәләр. Алга табада иҗат итәргә, җырлап, биеп яшәргә язсын. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Уфа шигырь авылы, Свердлов өлкәсе. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарлар тапшыру һәр вакытта сезнең белән элемтәдә. Бер генә хат һәм шалтыратуыгыз да игътибарсыз калмый. Хәбәрләшеп яшик. Йорт җирләрегез имин булсын. Сау булыгыз.